Әйдә, карагыз әле, нинди матур балыклар. Аларның йөзенең гел карап торасы килә. Балыклар бик акыллы һәм хәтерләре дә бик шәп. Балыклар турында беләсегез киләме? Әйдәгез, Татарстанның табигаты тарихы музеенда экскурсияны дәвам итәбез. Ого, бу балык бигрәк тә зур. Кызык, беренче балыклар кайчан барлыкка килгән икән? Ә сез беләсезме, балыкның 35 меңнән артык төре бар. Иң борынгы балыклар 400 миллион ел элек барлыкка килгән. Bütün balıklar arasından bu balık bigрәк тә зур. Кешеләр менә булай сулыйлар. Ә балыклар менә булай. Кешеләр менә булай йөриләр. Ә балыклар койрыклары белән йөзәләр. Менә минем койрыгым. Мин балык. Ә менә шуртанның койрыгы. Дуслар, әйдәгез, балыкларны ашатабыз. Менә ашады. Ә менә булсын. Ашый. Дуслар, карагыз, монда шундый күп балыклар. Алтын балык монда юк. Дуслар, ә сез беләсезме кая алтын балык? Миңа языгыз. Балыкны күргәч, мин